Otlar jiktim min şanasız, шығып gittim şarasız. Күрер күзге зурда түгел, шиберлікке şamasız. Alma birle, alma şeşege tirile. Başkalarga күзде salmayım seni көргеннен birle. Исәнмесез, мөхтәрәм телевизор күрүчеләр, мөхтәрәм килгән кунаклар, юмор сөюче дусларга сәлам! Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы ярдәме белән Бүтән дөнья татар яшьләре форумы Тим ТВ телеканалы белән берлектә Шол Мөхәммәтҗан проекттан тәкъдим итәбез. Безнең биредә юмор бәйгесе, монда шаяртучылар 10,000 сум акча өчен көрәшәләр. Алар чыгыш ясыйлар стендап жанрында, миниатюр жанрында һәм инде әлбәттә импровизация аларны көтә, һәм инде аларны бәяләүче жюри әгъзалары белән дә танышып китик. Беренче булып сәламлыйбыз иптәш Сирень Байрамов бүген бездә. Лилия Хайруллина. Шулай ук хөкемдәр рәтендә Рамил Шарафиев. Жюри әгъзалары сезнең һәрберегездә бершәр балл булачак. Аны бер генә катнашучыга бирергә ярый, бер бәйгене бәяләгәндә. Аңлашылдымы? Барсы да гади. Алкышлыйбыз һәм башлыйбыз. Беренчеләрдән булып чакырасы килә бирегә Радиф Кашапов. Травмалар ясаучы кеше. Исәнмесез? Так. Так, сорау, короче, кем татар диктантын язды? Акылшылыгыз әле. Так, ясно, кая тагын 1 миллион кеше? Кая 1 миллион татар? Мин беләм, ул өйдә утыралар хәзер теге. Мин шырнадан. Нәүгән Ләйләрон килмәде бит. Чөнки ул бәла сүзендә 5 хата ясады. Ну, әйтергә кирәк, татар теле бик шундый катлаулы тел, әйме? Теге русча хәрефләр белән язганда, анда не то, что как слышится, так и пишется. Татар теле бик экономичный тел. Экономичный тел ул фаил. Мәсәлән, Рустам Нугаевич сөйләшкә. Ул бит әйтмәй, кадерле министр, ник сез эшмәкәрләрне кысасыз, ник налогларны киметмисез. Ул гади гына әйтә, Роман тече. Шуңа күрә тел түгел, тел. Теге WhatsApp-ка хәбәр килде, тел. Теге 2022 елга бөтен өметләр синең. Тел. Сүз уңайнан да минем кичкенә балам бар һәм аны хатыным туган тел җыры белән юклата. Һәм ул юклый. Мен әйтәм, нинди милләтче үстерәсең син? Берсе җитә бит инде бездә. Мин әсә куркам инде, бер 30 ел узачак. Ул булачак министр, әлбәттә. Алла бирсә. Һәм ниндидер бер чара булачак инде, һәм бөтен кеше инде. И туган тел, ул йоклап китәчәк. Аны уяталар инде, Шәүкәт Радифович. Рәхмәт. Өметләрегез өчен рәхмәт. Шәүкәт Радифович нәрсә булды инде? Ул әйтә, без психологка язылдык инде. Ул әйтә, бөтен нәрсәдә ни гаепле? Чөнки әнкәм бишектә көйләгән. Әйе, гомумән менә татар телендә кайбер сүзләр җитми. Менә төрекләрдә бар иптал сүзе, әйме? Отмена. Гафу итегез, сезнең рәис иптал ителде. Менә сезгә баклава, чай. Бездә юк отмена. Бездә сезнең рәис күчерелде. 1 көнгә, 2 көнгә, 3 көнгә, 1 айга, 2 айга. Сез бармыйсыз, бакаш барачак. Самолет түгел, арба. Юк Казанга түгел, Әлмәткә. Менә сезгә чәк һәм суверенитет. Ләкин шулай ук бар нидер сүзләр, менә яңа сүзләр, аны аңлап булмый. Мәсәлән, бар сүз айдаман. Әни мин айдаман. Уйлый, айдаман, токсикоман, наркоман, растаман, Аллаһ. Бусы да эчәдер инде, әйдә. Ой. Камин уйлый, менә кызык контент булса да, әйме, яшьләр карар иде аны. Мәсәлән, РЕН-ТВ-дә бер кем дә карамый РЕН-ТВ-ны, аннары эротика күрсәтә башладылар. Бу никедән соң? Һәм бөтен кеше карый башлады аны. Ләкин хәле бар иде анда инде. Менә син утырасың, әти-әни белән КВН карыйсың шулай, ха-ха-ха, һәм йоклап китәсең шулай. Ишраклар рәвештә. Әни әйтә, ой, Радиф ордыдыр инде, әйме. Юрган белән сине капылый. Сен уянасың 23:40-та, нәрсә тагын 20 төшләргә инде хәзер, йоклыйс килә бит. Аннары
эротика башлана. Эротика башлана, ләкин ул тотмый, антенна эшләми, син антеннаның бер кисәген аласың, икенче селәгәй белән, скотч белән, менә бер кулында антенна, икенче кулында антенна. Нигә кирәк миңа салыр? НТВ монда куллар буш булмагач. Борсын аңлатырга кирәк, Аннары ни керә инде, чөнки ул да йокламый бит, ник йокламыйсың дип. Һәм мәсәлән, татар эстрадасын алсаң, минем яраткан җырчым Айдар Галимов. Мен аны сайламадым. Аны әти сайлады. Кичкенә чакта ул кассетаны куя иде, 30 минут уйный ул, аны бора, 30 минут уйный ул, аны бора. Мен төнлә уятсам теге, Айдар Галимов мен кызлар йоклап китәм саташ. Беләсезме, Айдар Галимовның таланты нәрсәдә, анда шундый сихри тавышы аның, ул тирәсенә әйтсәң аңа ышанасың, әйме теге. 6-6, 66. Дөрес. Башкортлар татарлардан талантлырак, дөрес. Менә мин финанс пирамида оештырсам, мен анда Айдар Галимовны иптәш итеп алыр идем, чөнки бөтен сүзе хак булыр, әйме теге. Акчаны бирегез миңа, һәм Радифкә. Һәм икенче, мин дөресен Татарстанны яратмыйм, бу сер түгел, мин аларга концертларына йөрмим, ләкин бер көнне бардым тарих институтына. Һәм анда Фирдус Тәмаев чыгыш ясады. Ул үзе килмәде, аны тарихчылар чакырды. Онда шул кадәр каты кычкырды, шул кадәр каты җырлады. Ул азакта инде Мәрҗән институты булмады инде, ә Фирдус Тәмаев исемендәге Бөек Нурлат тарихы институты булган инде. Нәрсә тагын әйтим. Кемдә сәясәт тәрәвәт иткән инде. Менә без инде 5 ел безнең татар теле укуы ул ихтияри рәвештә. Әйме? Шуңа күрә ярты зал сөйли хәзер. Что такое ихтияри? Ихтияри ул добровольно. Ихтияри булгач ярар. Әйдәгез карыйк, кайсы предметларны тагын калдырырга мөмкин. Мәсәлән, физика. Физика кирәк, әйме? Син мәсәлән керәсең ваннага, чишенәсең, су тутырасың, утырасың аңа. Икенче закон Архимеда. Һәм ул исем, менә мин юанарак булсам, кайбер жюри экзалары кебек. Миңа бакчы акча азрак кирәк булыр иде. Әйме, аннары хатын керә, анда биология башлана, химия. Аннары бала керә, анда матур әдәбият инде. Менә балам кара, менә акча аз, шуңа күрә әниең белән бергә юынабыз. Бар әле физиканы укып ал. Бер 3 минут. Так, тагын нәрсә, физкультура. Рәхмәт. Физкультура, әйме, физкультура кирәк. Мен аңламыйм, менә элек мәктәптә укыганда бөтен кызлар шул физкультурадан воз кичәләр иде. Минем справка бар, минем аяк авырта, миңа ярамый. Аннары 10 мең түләп фитнеска йөриләр. Физкультура бушлай иде причем. Мен аңлыйм нигә шулай, чөнки физкультура теге социаль эшләр бите булмады. Ул смузи дә эчмәй, коктейльләр эчмәй протеиновый. Юк, коктейльләр эчә, ул протеиновый түгел алар. Анда гелендә залда 2 ярдәмчесе бар, обжешник, трудовик. Тагын нәрсә бар. Химия, вот химияны мен аңламыйм, чөнки мин үзем химиядан 3ле ала идем, ә минем классташ 5ле ала иде, аннары теге. Экзаменны химияны сайлады, үзе акылы институтка керде, ләкин аннары аны өендә самогон апарады шартлады. Үйі жанды, аттестаты жанды, вообще файдасы булмады. Һәм соңгысы әлбәттә тарих. Тарих бик кирәк. Менә мин күз алдыма китерәм, мин булырмын шундый бик карт кеше, менә Рабит Боталарына картырак инде. Утырам шулай, миңа кирә ныкчыгым әйтә: "Grandpa, could you help me with my history lesson?" Мин әйтермен, так. Кешеләр юк. Бар икән шундый кешеләр белми торган. Яра. Әти, әти булаша аласыңмы син миңа үзен минем дәресем белән, тарих дәресем белән? Мен әйттем, кара әле. Ләйлә Шәүкәтовна. Әйтер миңа ничек дөрес бәла сүзе языла. Шулман тамам, рәхмәт сезгә. Радиф Кашапов булды, алкышлар. Хәзер сәхнәгә чыгарга әзер шулай генәлеге чыгарылышның бердән бер кызы Зилә Дәрҗиманова. Әйдәгез әле кайнар алкышлар белән каршылыйк үзен. Зилә, рәхмәт. Сәлам дуслар. Һәм сүземне нидән башлыйм? Мин мулла кызым. Козырлардан башларга булдым. Ну, ничек инде мулла? Минем әти мулла урынбасары, зам муллы, так сказать, әйме. Менә алар бүтән чараларга, бүтән ашларга, бүтән исем куштыруларга, никахларга бергә йөриләр. Но мулла финанслар өчен җавап бирә анда, садаканы җыя, минем әти сабыннар җыя. Субханалла, инде ничә ел сабын алганыбыз юк, әтигә рәхмәт. Экономия ягыннан тагын бер плюсы да бар. Әни кайчак безгә икебезгә генә пешерә, әти инде ул бәлешләр
киемнәрне ашап кайта да рәхәтләнеп ял итә. Һәм без авылның бик уңышлы урынында яшибез. Менә һәр мәне Казан белән чагыштырам. Менә күз алдыгызга китерегез. Сез Кулшариф каршында яшисез. Кулшариф артында анда Тукай күмелгән зират. Сезнең кырыегызда Дәүләт советы, шунда ерак түгел генә милли китапханә, анда 1-2 йорттан соң милли музей. Анда 30 метр бераз үткәч Казан мол һәм мега кибетләре. Менә без дә авылның нәкъ шундый урында яшибез. Безнең авылыбызда каршыбызда мәчет, кырыебызда клуб, анда кибетләр ярак түгел бар. Һәм тагын бер кибет бар инде ул астарак. Ну мәби ушабытмы? Кольцо дип атарбыз инде ул кибетне. Һәм минем әтинең статусы яхшы булган өчен безнең бер привилегия, өстенлек бар дейик. Без кәҗәләрне, без кәҗә асрыйбыз. Мәчет артына бәйләргә хокукыбыз бар. Кем шундый хукук бар бездә бар. Һәм без кәҗәнең үзен генә бәйлибез, чөнки аны бәтиләрен жалко. Ну, бәләкәйләр бит әле җәлисең шуны. Аларның чынлыкта исә җәлләргә бер урыннары да юк, чөнки менә алар менә без киткәч, алар инде группировкаларга әйләнәләр. Менә кай чакта кәҗә бәтиләре анда мәчет каршына припарковаться иткән машиналар өстенә сикерәләр, гопниклар кебек инде үзләрен тоталар. Кайчак зиратка китәләр, белмим, анда сатанистлармы, готлармы, нәрсә эшләп йөриләр микән алар ул зиратта. Һәм аннары китәләр клубка, тусерлар инде, белмим. Һәм шулай сельсоветта эшләүче Рәмзия апа сөйлим. Ничектер утырам ди, һәм кемдер каблук белән шык-шык йөри. Безнең авылда каблук белән беркем дә йөрми, галош белән генә йөриләр. Кирегез дим, кирмиләр. Һаман шык-шык каблук белән йөриләр. Кирегез дим, һаман кирмәй. Инде үзе чыгып карады. Минем кәҗәләр сельсоветка кергәннәр, алар сәясәт, авыл сәясәтенә кергә булганнар, инде молодцылар. Һәм мин гомумән Казанга киткәч, авыл темасыннан ерак китмәдем, чөнки мин универсиада авылына яшәргә күчендем. Әйе, ул теге спортсменнар торган тулай торак. Менә әйтерсең лә миңа карап та спортсмен дип әйтеп була. Менә әйтерсең лә Иран җыелма командасы 2013 елда универсиададан да уңышлыгына бетереп киткән, аларның шүкеш атучысы калган. Менә һәм универсиада ул чыннан да VIP тулай торак, анда үзенең ваннасы, үзенең кухнясы, үзенең туалеты, үзенең коридоры, һәм үзенең тараканнары да әйме. КФУның, Казанның иң яхшы тулай торагында тараканнар әйме. Гафуров, алло, как бы әйме. Гафуров хәзер не алло, кызганычка каршы, вне зоны доступа. Һәм все туйдым инде мин тараканнарыннан, анда автобуслардан кысыр балардан күченергә булдым центрга. Хәзер мин центрдагы тулай торакта яшим. Менә беләсезме, аны чагыштырып була. Син Татнефтьтә эшлисең, син заправщик. Безнең тулай торакта шулай. Һәм менә безнең тулай торак кырында да бай иләр, һәм без универга барганда шул бай апалар үзләренең балаларына әйтәләр: "Әнә улым, начар укысаң, инглиз телен белмәсәң, менә шунда яшәячәксең. Алайса укы." Менә без кем өчендер стимул да булып торабыз әле. Һәм безнең тулай торак ул гомумән уникаль. Менә бездә хәтта лифт та бар, әйме. Ну, лифтның кнопкасы юк. Һәм общагаларның тагын бер үзенчәлеге вахтершылар. Менә алар турында хикәяләр, фильмнар төшергә була. Безнең төрле вахтершылар бар, теге совет фильмнарда, кебек подружкаларда, һәм бик үк подружкаларда түгел. Шулай берсендә кирдем, урамнан салкыннан күрсәтәм аңа пропускны, мул тегендәрәк тора иде, килә бу. Киренгән әйтәсең, түтәл таптарга чыккан, мен ишек ачырга түгел. Һәм ниһаять керә үзенең каморкасында, плакатлар иленгән, анда тигр, песи, белмим. Һәм ул мине һәр көнне күрә инде югыйсә, һәм күзлеген башта кия, һәм карый миңа, минем пропуска. Кемне эзлидер анда белмим, һәм ниһаять ул кнопкасына баса, һәм мин килеп керәм тулай торакка. Һәм тагын безнең тулай торакның бер уникаль әйбере бар, ул квест. Мин этажга килеп керәм, һәм квест уза башлыйм, чөнки анда сушилкалар тора, анда трусиклар, носкилар иленгән, һәм миңа шуны әкрен генә бер әйберендә төшермичә үтәргә кирәк, менә веселый старты. Һәм вахтерша белән тагын бер кызык түгел инде ул вакыйга. Ничектер килдем дә, вахтершылар бит ул нәрсә? Ул бит Нурминский кебек. Кем син, кая син, кайда селкенәсең, кемнәр белән йөрисең, әйт миңа бөтенесен. Ул бит әйберне беләм.
шулай допрос уздырды да, менә берем сорады, кая яши, кая укыйм, кая эшлим, һәм соңгы сорауы Туркменистан. Ну, мин кара, конечно, мин аңлыйм, но мин әйтәм, юк инде, пожалуйста, Татарстан. Һәм шул белән бетте, дуслар, толерант булыйк, рәхмәт бик зур. Зиләләр Җиманова булды. Биредә. Татфактан килүчеләр бар, монда алкышлык зале. Унадылар бугай, таныдылар бугай. Ул актер шунда таныдылар, ул лифт турында да аңладылар. Яхшы. Хәзер сәхнәгә чакырасы килә. Эх, дәрт бар иде түгел, үзенең шаяртулары белән Рамил Закировны. Рәхими. Җәмәгать, минем исем Рамил Закиров, кемдер белми. Һәм сезнең мине каядыр күргәнегез бар. То ли концертта, то ли телевизорда, то ли социаль челтәрдә. Әйбит. Ну, йөзем таныш. Менә шушы урында мин "Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде" дип җырлап җибәрәм. Һәм сез шундый: точно, бу синең җырың, что ли? Точно. Без бик яратабыз бу җырны. Әнинең звоногында торды бер ел. Һәм инде сезнең минем белән фотога төшергә, теләгегез булыр. Мин инде менә хәзер гадәти мәҗлестә булган минем сөйләшүне сезгә сөйләдем. Менә кешеләр белән. Һәм миңа бик кызык, менә шушы фото белән ул кешеләр аннан соң нишлим икән? Кайта да инә. Менә шул кешеләрнең инде әлбәттә телефоннарында ул мөгаен теге салют видеолары. Кайта да телефонда память тулган. Бу кем соң әле? О, господин Байрамов. Бусы кем? Рамил Шарапов. Юк, Шарафиев икән. Бу кем? Что-то каядыр күргән бармы малайны? Удалить нахрен. О, салют. Короче, мин бу. Татар эстрадасында, менә мин каядыр ишеттем, якынча 2000 ярым җырчы бар. Җырлаучы дөресрәге. Һәм шуның унысы гына уңышка ирешкән артистлар. Уңышка ирешкән, ул инде ул теге тулы заллар җыеп, акча эшләп, рәхәтләнеп гастрольгә чыгып йөрүче артистлар. Менә уйлап карагыз. Бу уңышка ирешкән артистларның саны бүтән эстраданың саныннан 0,5% дигән сүз. 1,5% уңышка ирешә. 1,5% уңышка ирешә. Сәер җимлә бит. Татар эстрадасында 1,5% менә дөрес җимлә. Аңлаганыгызча мин бу яртыга кермәдем. Хотя яртының минем эшкә кергәне бар. Һәм шуның аркасында мин хәмендә басып торам. Сез ул стендаперларны күрдегезме? Алар бит всего 15 штук. Кая алар арасында Тимай? Может, мин булырмын алар арасында Тимай? Аннан соң чыгып китәм гастрольгә, 32 көнгә, шалыга. Беләсезме, менә популярлык, популяр булу өчен нәрсә эшләргә кирәк? Мин аңладым. Рэпер булырга кирәк. Менә безнең эстрадада рэперлар бар бит. Менә кемдер бар? Шакур. Битте. Мин булам тагын бер рэпер. Аннан соң беләсезме, менә һәрбер рэперның шундый гангста вакыйгасы була. Менә 50 Cent'ка 9 тапкыр атканнар. Тупак Шакурны 25 яшендә атып бетергәннәр. Минем дә андый гангста вакыйга бар. Мине 12 яшемдә Чаллы гопниклары кысты. Мин бит Чаллыдан. Сез беләсезме? Чаллы бит ул чып-чын мәгънәсендә криминаль шәһәр. Ул бит Татарстанның Детройты. Менә Детройтта Eminem үскән. Чаллыда мин һәм минем. Менә шул настолько криминаль шәһәр. Менә анда гади яшүсмерләр Казанда Тукайның, Муса Җәлилнең әсәрләрен өйрәнгән булсалар, без понятияларны өйрәнәйек. Кто ты по жизни? С кем живешь? Ты пацан-мацан или лысый черт? Менә шундый понятиялар өйрәнәйек. Безнең мәктәптә даже шундый фән бар иде.
Основы понятия по жизни. ОПЖ. Әйе. Демәк, мен сезгә менә шушы тарихны хәзер сөйләп китәм, бу чын булган хәл. Миңа 11 яшь. Демәк, кайтып барабыз без күреш белән мәктәптән, кыш, иңгер-миңгер. Һәм безнең мәктәптән кайтканда шундый бер бәхетсез күфер почмагы бар иде. Ул почмакта һәр вакыт гопниклар тора иде. Ул почмакка җиткәндә, белмим мин, бөтен кыю кешенең кыюлыгы каядыр югала иде. Ул почмакка җиткәндә син булай торып башта тыгылып карыйсың. Так, бер кеше дә тормаса, всю, кыю, дальше барасың. Әгәр дә кеше торса, ну все, анда уже аят өлкерси кирәк. Демәк, барабыз без. Карадык, все, берсе дә тормый. Киттек күреш белән, все, уверенно барабыз. Бер заман арттан, эй, пацаны, стойте. Без күреш белән бер-беребезгә карадык та, ул чиракта теге Титаникның сценасы отдыхает. Безнең күзләрдә вәгъдә. Без бер-беребезгә васыятлар әйттек анда ул чиракта. Борылдык. Есть что ли деньги? Нет, дибез. Найду, обоссу диләр. Менә ул нинди найду, обоссу инде. Өстеңә сиен. Ул нәрсә? Бүтүнесенә оружие өләшкәндә, кораллар өләшкәндә бит, менә сиңа тимер монтажка. Менә сиңа бита. А син су ич. Шолының БСМПсында урология бүлегендә иң еш кунаклар ул 3 көн берсеннән дә акча тапмаган гопниклар. 3 көн симешә каралы син. Менә димәк без басып торабыз, безгә бит инде мин шушы ситуациядан чыгарга кирәк. Мин бит инде артист кеше, фантазия көчле эшли. Булай дияргә булдым мин буларга. Пацаны, у нас немного времени с вами общаться. Нам надо на студию ехать. Мы просто рэперы дидим. Алар тоже дурак түгел. Зачитайте что-нибудь диделәр. Шуннан соң миңа бит инде до победного, до конца уйнарга кирәк. Минем кореш басып тора. Мин шулай итеп бүтән актерлык осталыгымны эшкә җиктем дә, дустыма борылдым да, брат, дай бит дидем. Менә шул вакытта Чаллыда беренче битбоксер туды. Бу малай тырыша, төкерә, кул чаба, аягы белән тыпырдый. Короче, бит чыгара. Мин дә инде, ну нинди рэпер инде мин, ә? Мин бит Салават Миннехановны тыңлыйм. Мин эссе төркемен тыңлыйм. Мин ул вакытта Хумайны тыңлыйдым. Сез беләсезме Хумайны? Менә бит. 3 кеше белә. 2000 елда ул бит Элвин Грей иде. Минем әни тоже аңа, шушы буламыни исем дия. Бәхетемә менә шул вакытта Хумайның рэпка охшаш бер җыры чыккан. Мин аны яттан беләм. Бит уйный, музыка играет. Тотындым мин. Без очраштык синең белән салкын кышкы көннәрдә. Карлар яуып тора иде минем изге хыялыма, син каршыма килеп чыктың патша кызы шикелле. Һәм минем күңелемдә син калдырдың тәүге хисне. Йоу, дидем буларга. Вау, пацаны, вы реально рэперы диделәр. Даже Хумайга алай әйткәннәре юк. Менә шул вакытта минем беренче фанатларым барлыкка килде. Алар монда, сәлам егетләр. Менә беләсезме, вот җәмәгать, шуннан соң без дустым белән вәгъдә бирештек. Мәңге дус булабыз дип. Чөнки безнең арабызда бер-беребезгә компромат бар. Аны сөйләргә ярамый. Һәм шуннан менә шулай итеп бу сүзләрне әйтермен дип уйламаган идем. Но Хумай минем тормышымны коткарды. Яшәсен Хумай. Менә бит ул минем тормышымны коткарган җыр. Һәм минем күңелемдә син калдырдың язгы хисне карамыйча узып киттең. Бер минутка катып калдым шул минутта алга кайтып синең арттан тизрәк чалып килеп
жеткәшеңнең ялгасы Рамил Закиров болды, алкышлар. Шын рэперлар вакыйгасын сөйләде. Яхшы, без дәвам итәбез. Киләсе катнашучы безнең Яршаллы егете. Аеруча да кунакларны без җылы итеп каршылабыз, шулай бит. Яршаллыдан Айнас Абдуллин. Барыгызга сәлам. Минем исем Айназ, миңа 33 яшь, мин мәктәптә укыган кеше, институтта укыган кеше, ләкин күп сорауга җаваплар таба алмадым. Мәсәлән, менә нигә шибеннәр үзләренә бәдрәф итеп көзгене сайлаганнар? Нигә именно көзге? Ул килеп утыра да шулай, ой. Минем теге ар җирем ничава? Белмим. Аннары шигән тыкыргы беләсезме? Багана тора, аңа теркәлгән тагы бер багана. Аның астына узарга ярамый. Ярамый. Җиннәр ап китә сине, әйме, я. Бәләкәй каласың. Ләкин нигә? Анда бит гел сукмак бар. Кемдер таптаган бит аны, кемдер йөри. Аннары 12дән соң мунча кергә ярамый диләр. Анда шайтаннар, җиннәр утыра. Күз алдыгызга китергез, сәгать төнге 1. Ләүкәдә 2 җин утыра. Бу Марат кайтса, мунчаның бөтен ямен бетерә инде. Бер эссесе дә калмый. Әле җитмәсә минем үй алдында яшергән пивоны табып эчкән. Кабахат. Аннары без нигә ул сулкылны кимсетәбез? Без әйтәбез, әмма тәти кулы белән күреш, тәти кулы белән яз, тәти кулы белән ал. Ишегрәксең ул менә. Тәти кулы белән күреш, теге хирняң кесәгә тыгып тор. Ягъни менә уянгач, уң аякка бас, уң аяктан юлга чык. Сул аяк, получается, Илдар Хакимов. Тек кенә ярып йөри дә, получается, теге. Татар кулинариясына күчкәндә, минемчә, бездә 3 төп ингредиент бар. Ит, бәрәңге һәм камыр. Любой бер ингредиент алып атсаң, тагын ризыклар чыга әле. Менә итне алып куйдың, кыстыбый, дуршмак, бәрәңге тәкәсе. Бәрәңгене алып куйдың, пәрәмәш. Ит белән бәрәңгене алып куйдың, коймак, бавырсак. Бездә вообще фантазия күп. Иң яратканы гүбәдия. Ничек уйлап тапканнар аны? Минемчә, җыелганнардыр ничектер китаец, үзбәк һәм татар. Китаец әйткәндә, егетләр дөге алып килдем. Беренче уйлап табыйк әле. Үзбәк әйткәндә, мин йөзем салам. Татар әйткәндә, мин барысында камырга төрәм. Ләкин сорау. Кем подкинул корт? Ул бит корт бүтән бер кайда юк. Без татарлар, бездә сөтле чәй генә түгел, бездә хәтта сөтле аш та бар. Һәм нигәдер хатын-кызлар сөйләшеп куйган, аша файдалы ул. Бер кайчан да күргән юк шул ашны пешергән апаларның шул ашны ашаганнарын, если честно. Аннары безне татарларны хәйләкәр дип йөртәләр. Минемчә, без хәйләкәр түгел, башкортлар хәйләкәр. Менә уйлагыз, алар авылларда юлга акча түкмәс өчен бөтен авылларны трасса буйлап салганнар. Зато асфальт кергән. Аннары супергеройлар турында сөйлим әле, супергеройлар турында. Һәрбер супергеройның уң кулы бар, ярдәмчесе, ышанычлы кешесе. Бэтменның бар Альфред. Получается, Салават Фатхаддинов Бэтмен. Да? Караңгы төн, әйме, күз алды китер. Караңгы төн, прожектор кушыла. Доканда яр канат түгел, сандугач шәүләсе. Һәм Салават Закич башлый, Альфред. Автобусны кабыз. Бу шәһәргә яңа сезон кирәк. Һәм чыгып китәләр дә. Бандитларны все сугып чыкканнар, Альфред наручниклар кидерткән. Һәм Салават абыйның 2 подпевка, бэк-вокалист кызлары лилла-ла-лилла-ла. Шулайрак микән, белмим. Аннары алга таба барганда безнең татарлар арасында бик күп спортсменнар бар. Атаклы спортсменнар, хоккеймы, большой теннисмы, фигурное катаниемы. Ләкин бер атаклы покерист та юк. Покер уйнаучы. Мин бу сорауга җавабын таптым. Чөнки без татарлар кәртне парлап уйнарга өйрәнгән.
Эме, парлап ойнайбыз. Искә төшерегез инде бәләкәй чакта, әти утыра, абый утыра, җизнәй, бабай. Как будто беркем дә аңламый утыралар. Җидегән шишмәләрдә. Һәм җизнәй җидедән йөри. Как будто беркем дә аңламый. Я сорау җибәрә ул. Син теге елны каралы. Пешәндә безнең белән булдыңмы? Әйе, булдым, нигә? Истә түгел, син нинди чалгы белән шаптың? 8леме, 9леме? 9лы белән шаптым. Точно 8ле түгелме? Точно. 9лыдан йөри теге. Аннары иң кызыгы балачага утыра бит инде карап, безгә дә кызык. Сезгә дә кызык булсын өчен теге отбойны битыны бирәләр безгә, уйнап утырырга. Минемчә, Татарстанның җитәкчеләре тоже карта уйнаган кешеләр. Алар шулайрак бюджетны бүлә. Тоже, о, шәп. Яра, бусын менә ютазыга җибәр. Яра, бик зур рәхмәт, мин исем Айнас, әле күрешербез. Бик зур рәхмәт, Айназ Абдуллин. Шақырасы килә бирегә, Шолт Мөхәммәтҗан сәхнәсендә дебют ясаучы егетләрне алар миниатюра жанрында чыгыш ясаячаклар. Актаныштан Нәмәкәй дуэты. Каршы алыгыз. Сәлам, дуслар. Сезнең каршыгызда Нәмәкәй дуэт. Ярый, башлыйбыз. Күз алдыгызга китерегез, әтисе малайын тормышка өйрәтә. Укы. Эшмә. Укы. Эшмә. 10 ел узгач. Эшмә. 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 Күз алдыгызга китерегез, маньяк, земляк. Мә, монсын әниң авылдан җибәрде. Күз алдыгызга китерегез, 2 егет мунчада. Инде 5-нче сәгать кызлар килгән көтәләр. Карыйбыз. Может, юына турыгыз? Юк инде, жуынырга килдек әле. Тоже дөрес. Мен булай озак мунчада казы мәсендә генә отырган бар. Шуннан бирле 150 казы алган юк. Үрәнмин сиңа, утыр тик кенә. Шашты. Может, кайтып китербез? Юк инде, ничек кайтып китәбез? Кешеләр нәрсә уйлаячаксың? 2 егет мунчага килде дә 5 сәгать утырдылар да кайтып киттеләр. По-любому кызлар килгән көтәргә кирәк. Кай әле, чабынып булса да алайга. Yo, бар әле, шабынмын мин син ул пиннең белән. Чисты ялкыттың, кайчан алыштырасың син вообще? Мунча кергәндә шул пиннек, үгез суйганда шул пиннек. Яфраклары бар бит әле. Шалтырата кызларга алар вообще килергә чыкканмысың? Ага. Ярар. Нәрсә ди? The numbers moment Яра, ярты юлны үткәннәр инде алайса. Ол кольцоға ишеткәч гелсит тотмай инде. Әйдә, Резиданы булса да чакырыга. Юк инде Резида. Килгән сая Резиданы чакырып булмый бит инде. Ире дә зарлана башлады. Хәтта Резиданы чакырып, беребез Резида белән утыра, икенчебез 3 бала карап утыра. Алай тоже булмый бит. Ире төнгө сменадамы? Әйе. Әйдә Тәнзиләне чакырабыз. Тәнзилә. Кем әле ул? Кая фотосы бармы? Менә. Кит инде, уртадагы 2 теше дә юк бит аны. Соң елмайганда гына күренә бит ул.
Главное, күлдірме сені аны. Міне, қаралі, ментовкада түшкен. Бір де елмаймай, шибер малай. Шиберінде. Ну yok indi yok бармай, yok бары бер. Лейсен. Жоқ инде лейсен, жүлермісің сен? Оқытушыны мұншаға кім шақыра енді? Соң, рахмәтлі оқушылары? Өзі айтты бит выпускнойда. Иске де алмассыз енді мені бит. Yok, olаны ayтканда мұншада еске алырлар деп ойламағандар енді. Қара, боқа. Кел мұнда, кел. Ей, кетінде қияланма. Ха қыздар келе, күт өзірек. Қоя бира өзім шалтыратам. Боқаны түгілінде, телефонны бер. Алло, Эльвира Фаритон. Исәміз. Не халлерді? Әлі міне Рузиляны мұншаға шақырмақшıyım. Бәтәш шолай міне. Көптен шалтыратқан еуі шолай. Yok indi yok, өзіңіз келмәгіз. Yok indi, опағызда керек мей. Яры алайсың, ахан, давай, сол болсын. Рузиля күйеуге шыққан екен бітін, 2 баласы да бар екен. Қоядан шалтыратамын. Алло. Yok indi, келмәгіз дейдім бет. Адресті да етмеймін, давай, сол болсын. Шысты бұл қатын қыздар. Қаралі, может, Зүлфия Барбарны шақырыңыз? Аха, шақырдық енді бір. Шыл, шыты сеңа зияны тие болай. Олай. Қаралі, нешесің сен? Артуртты. Егізер, тағын жетішмәдік. Төшіні шираты іштейді, кеттік. Сіздің қаршығызда нәмәкей дуэт еді. Рахмет. Рахмет. Шуның белән безнең әзерләнгән чыгышлар ахырына якынлашты. Хәзер сәхнәгә чакрасы килә барлык катнашучыларны. Рәхим итегез. Без алкышлыйбыз, әлбәттә, катырак алкышлыйбыз. Хәзер инде без жюри әгъзаларына мөрәҗәгать итәбез. Инде бәя биреләр икән алар, кемгә тапшырырлар икән балларым. Минем коллегалар күп сөйләшә торган, алар сөйләрләр. Мен бір балымны Рамилға берем. Рамил Закиров, 1 балл. Бүтін қараған стендаплардан айырып әйтәсе келе менә шушы стендапны бүгінгі тапшыруны, чөнки шундый авыр кемнедер сайларга, шул хәтле кызык, мин шундый күзне йоммыйча карап утырдым. Бик зур рәхмәт сезгә шундый матур итеп чыгыш ясаганыгыз өчен, беренчедән. Һәм күп кешеләрне мин яңа яктан үзем өчен ачтым. Мәсәлән, Рәдифне мин бик җитди кеше дип уйлаган идем, шундый серьезный. Бик шундый мәзәкле, кызыклы кеше икән. Күп кенә якташларым бар монда минем Ярчалыдан. Әйе, сәлам. Бирәсе килә бик авыр, ярар, балны тапшырам менә Актаныш егетләренә. Чөнки аларның дебюты булды бүген, әйме, ялгышмасам, һәм инде бик шундый энергиягыз, актерлык осталыгыз ошады. Сезгә уңышлар теләп бал тапшырам. Рәхмәт. Рәхмәт. Нәмәкәй дуэты шулай бер балл алды безнең Лилиядән. Қарап тұрам, біздің балалар бит инде кетті Татарстанның бір пішмағына, шулай бит Шаллыға, Актанышқа, Қазанда бал қалмады. Қалмасын Шаллыға Айназға береміз екіншісінде. Рахмет. Айназ Абдуллин. Демәк инде безнең нәтиҗә ясап китәсе килә беренче бәйгедән соң. Нәмәкәй дуэты 1 балл. Рамил Закиров 1 балл һәм Айназ Абдуллин шулай ук 1 балл. Күчәбез икенче бәйгегә, ягъни импровизация бәйгесенә. Күчәбез жюри әгъзалары тәкъдим итәчәк хәзер шаяртучыларга ниндидер бер вакыйганы искә төшерергә. Шаяртучылар билгеле, шушы вакыйганы яңартырга тиеш, әзрәк кенә мәзәкләр өстәп тәкъдим итәргә тиеш булачаклар.
Рәхим итегез, кем башлый? Сирень, әйдә, рәхим ит. Мен сізге шундай матур хатира тәкъдим итәм. Һәрберебезнең тормышта булган әйбер, һәрберебезнең аның үзенчәлекле яратканы бар. Яраткан кино. Яраткан кинотеатр, яраткан кино, может, беренче фильм, нәрсәдер кино белән бәйле. 89 елда мин Хон Гилдонны карадым, беләсезме? Хон Гилдонны теге очалар, менәләр, сикерәләр инде. Теге боевик иде ул. Северная Корея. Аннары 95 елда мин барным авылга, һәм анда шул кино күрсәтәләр иде. Мин утырам залда, мен әйтәм, менә хәзер менә бу әйбер булачак. Мен карыйлар, син бу кино карадың что ли? Бездә премьера диләр. Мин шундый каһарман булдым, тип мин яңа фильмны караган ишеме. Шуңа күрә минем яраткан кино ул Хон Гилдон. Рәхмәт. Анда ниндзялар жир астында йөриләр. Юмашка кадыйдыр иде аларга Хон Гилдон. Инше коннары сипте. Я парень со свирелью ди. Сен актырыштан түгелме алай? Юк ди. Мин озак сөйләргә яратам инде. Шуңа түзү утырыгыз инде ям. Кыскасы, минем уятым бик көчле. Менә шундый көчле уят, әти-әниләрем миндә уятны менә шулай тәрбияләгәннәр. Беләсезме, минем алдыймы юкмы икәнне минем уч төбемнән беләләр. Теге бер нәрсә әйтсәң, теге кая киләлә уч төбеңне бирәләр диләр дә, мин сразу дөресен әйтә идем инде. Кыскасы, бәләкәй чакта мин үзем генә өйдә калдым, 1-5-6 яшьтә. Һәм әтинең шифонер өстендәге эротика кассетасын таптым. Һәм шуны карадым. Ядовитый плющ. Һәм әйтәм бит, уятым шундый көчле иде, бу кассетаны карап бетердем, все урынына куйдым. Һәм әни кайта тиздән. Сәгать 3-тә әни кайтырга тиеш. Һәм әни ишекне ача башлау белән миндә менә нәрсәдер кайный башлады. Мин һәрвакыт шундый идем инде. И мин заранее ләкмәсен өчен елый башладым. Әни кайтып, нәрсә булды улым дигәч, әни, мин ярамаган кино карадым дидем. Менә шундый минем яраткан кино Ядовитый плющ. Октанышка таба менәбез. Минем инде дөресен генә әйткәндә яраткан кином юк, чөнки миңа яратып карый торган сценка башлангачтан әтиләр телевизорны сүндерә. Мәткә төшик бераз. Шул теманы дәвам итеп, мин әбиләрдә булганда, без Голубая лагуна ничектер телевизорда бара иде, безнең диван штора кырыенда, янда төрле сценалар башлаганда, мингә шторалар, бездә инде шторалар бар икән, дип бизәкләре икән. Голубая лагуна, рәхмәт. Яраткан кино дигәндә, башта әбиемникеннән башлыйм инде, мискин мәрхүм, ул әйтә инде. Баба 2 тапкыр кинога чакырды. Икесендә дә полосатый рейс карадык. Аннары бәләкәй чакта инде ул кино карап утыру, әти йоклап утыра. Синең бөтен класста инде бөтенсе караган кино, от заката до рассвета бара. Син утырасың да тик кенә карап. Анда бит Сальма Хайек чыга. Аннары 1-нче класста Mortal Kombat караган ик. Шәп бит, Люкенг, сыйныфташның өенә кайтып, күрмәкләрне салып, майкадан калып сугышайык шулай. Яхшы. Бармы хатирәләр тагын яраткан кинолар? Юк. Мин беләсең нәрсә аңладым. Аха. Рамилнең уч төбеннән белгәннәр инде кино караган. Рәхмәт. Фуятсызлап дип башлап җибәрәде. Бик күңелле бара тапшыру. Тема бүләкләр. Бәлки сезгә бүләкләр биргәннәре бардыр, бәлки сезнең кызыклы бүләкләр биргәнегез бардыр. Бүләкләр. Мин бераз яшьрәк булгач, мәктәп хатирәләрен искә төшерәм. Менә шулай туган көннәргә җыелышабыз, янда кем нинди бүләк алып килә ала, менә шуны бүләк итә иде инде. Һәм безнең иң популяр бүләкләр булып, ул теге ручка һәм дәфтәр санала иде. Ичтер шулай менә туган көнмә бүләк иттеләр. Дәфтәр, в полосочку, анда бары тик 10 гына бит иде. Мин менә шуны гомергә истә калдырдым.
Мәсәлән, кичкенә чакта бик бәхетле кеше син. Чөнки син әйтәләр теге, менә күрше фатирда малайның туган көне. Сен белмисең кем ул хәтта. Бар улым туган көнгә, менә сиңа 2 пара носки. Шуны бүләк ит, һәм шуны белән барасың. Сен үзеңнең носкиларың юк шул вакытта. Бар теге тирәдә синең носкиларың бүләк итеп тора. Шуңа күрә. Бөтенесе бәләкәй чакны сине миндә сөйлим инде. Туган көнне үткәрәм. Классташларны җыйдым. Алисалар, ниләр өстәл артында. Һәм һәрберсе бүләк тапшыра бит инде. Минем бик якын дустым бар. Күрәсең, акчага бик бай булмаганнар инде. Бүләк тапшыра бу миңа. Шундый бәләкәй генә шкатулка. Ичендә ронда, лавис жвачкасы и 50 тиен сдача. Мен туйларда алып барушы булып эшлим инде. Нигә хәзер постельный белье бүләк итмиләр? Аннары универсальный сүз кушылам. Һәм бәләкәй чак искә төшә, бүләк булмаганда әтиәниләр чыгып, "Әтә улым, шигырь сөйлә." Рахмат Илья. Рамил, әйдә, нинди хатирәне яңартабыз? Әлеге хатирә шулай ук балачак калып кайтадыр инде, чөнки бу хисне без беренче чиратта балачакта ничектер үзебез аша үткәрәбез. Шаккату. Нәрсә сезне шаккаттырды менә беренче тапкыр шулай сез? Шаккату. Стендапта Илхам Шакиров катнашу. Рамилне дәвам итим. Минем бар шундый кассета. Мин исемен белмим аның. Хәтта излис табас килә, теге беренче порно кассетаны табырга, вот кабатларым бул хисләр хәзер. Ләкин мин истәмәгән карадым, мин акыллы кеше, мен кире шул минутка кайтардым. Имеш мен карамадым. Ләкин әни килден, мен улым син анда беренче кассета карамадым, мен күземнән танадым, менә шул шоккаттырды мине. Кая аңлады ул аны? Минем бәләкәй чакта 2 хыялым бар иде, бик сәер инде. Берсе ничек сарык бала табашынсын күрергә, һәм ничек сәгать телләре менә әйләнә. Мин думам, алар без күрмәгәндә, һәм минем өчен шаккату сәгать телләре әйләнү булды. Сарыкны күрсәм, мин анда хисләрне әйтеп бетерә алмыйм. Рәхмәт. Мин инде шаккаттым, үземнең дустым Кашсыз икәнен белгәч. Без әле аңа Актанышта благотворительность үткәрмәкчек. Һәр кешедән бершәр каш җыеп, аңа 2 каш ясарга. Бу шын булган история. Шолыда кыш көне -30 градус урамда. Мин өйдә юк, дус малай шалтыратып домофонга айназ идем, юк дигәндә пси кычкырып ята инде. Бүксәләп пси, хатын өйгә керткән, жәлләп. Мин өйгә кайтам, эштән соң карый, пси ята. Хатын кайтам, "Китин нәрсәсең бу?" дим. "Ярай инде, кунсын инде, урамда салкын бит, иртәгә чыгарып җибәрәм." Сәгать 3-тә уянабыз. Бала табып ята. 5-не тапты. Иртән пси урамга чыгарга шулыр. Псине чыгарып җибәрдек. Всё, әнисе югалды. Кайтмады бөтен. Авитода өләшеп бетердек. Бер искә төште, бер вакыйга шаккатты мин анда дөрестән. Бу мәктәптә укыганда без Айназ белән бер класста укыдык. Без одноклассниклар, сыйныфташлар һәм ул вакытта теге домашний гына телефон, сотовый телефоннар юк. Без домашний телефоннан шалтыратабыз да. "Алло, братан, әйдә урамга чыгабыз. Әйдә, всё, давай, 15 минуттан синең подъездда, берәр җирдә күрешәбез" дип сөйләшәбез инде. Всё, чыгасың да басып торасың ярты сәгать, 40 минут, 1 сәгать, Айназ юк. Шуннан түзә алмыйча барасың аның подъезд төбендә бер ярты сәгать көтәсең, чыкмый. Домофоннан шалтыратасың, абыйсы: "Не, Айназ компьютер уйнап утыра." Керәсең өенә, бу сиңа карамыйча компьютер уйнап утыра икән. Вот анда мин шаккаттым, Айназ. Вот анда мин шаккаттым. Бармы вариантлар, бармы хатирәләр тагын? Юк? Рәхмәт. Рәхмәт, алкышлар бирәбез. Бик яхшы булды. Хәзер инде бәялибез. Кайсы хатирә күңелегезгә хуш килде сезнең? Бер бал бирәбез. Рамил.
Дөрестән дә менә балачак белән бәйле хатирә бөтен кешене ничектер җибетеп җибәрәдер инде, гыйме? Бездән килсә һәрберсенә бирерлек берәр балны. Ләкин никтер миңа Радифның хатирәләре ничектер якынрак булды, чөнки туган көн дигән әйбер йөрәккә үк бәрде. Чөнки элек бүләкне без сайламый идек, безнең өчен әтияни сайлый иде. Хәтта туган көнне дә әтияни безнең өчен үткәрә иде. Шулай бит, бала айрым балалар стеле. Була әтияниләр стеле. Монда репетиция, монда основной лишь булды. Рәхмәт. Радиф. Радиф бер бал, Лилия. Менә синеке туган көн турында булганга мин сиңа 1 балл бирәм. Шулай. Якташыма. Гомумән бүген һәм бер парнески. Гомумән миңа бүген Рамилнең шундый чыгышы ошый. Мин аны бүген теге җырчы буларак кына түгел, инде стендапер буларак үзем ачтым. Молодец, Рамил. Шундый шәп. Барыгыз да молодцы, рәхмәт. Рамил Закиров шулай 1 бал алды Лилиядан. Серин Сафарович. Все-таки беренче булып башларга кирәк инде монда. Утырга беренче булып бәя бирергә кирәк. Соңгы булып калгач авыр менә мин белмим дә. Актаныш туган ягым. Айназ достым. Мансана әйтмим дигән. Самый важный, Зилә кызым. Яра, мин Айназга бирәм, давайте шулай. Айназ, Абдулин 1 бал. Әдәксәл нәтиҗә ясыйк. Айназнан безнең 2 бал, шулай бит. Рамил Закиров 2 бал. Зилә. Әлегә баллар юк, барысы да алда. Радиф 1 бал һәм Нәмәкәй шулай ук 1 бал. Күчәбез. Алкышлар бирәбез дә. Күчәбез импровизацияның икенче өлешендә. Монда без шаяртучыларга танылган җырларның bir өлешен тәкъдим итәчәкбез. Алар аны кызыклы итеп дәвам итәргә тиеш булалар. Башлап карыйбыз, җырлыйм мин, шуңа күрә барысы да бик неоднозначно, барысы да аңлашылып бетмәскә мөмкин. Киттек, беренче җыр. Дус ишләрем уйный көлә, мин генә көлмим. Якын килдеме примерно? Дус ишләрем уйный көлә, мин генә көлмим. Айназ урамга чыкмаган ни өчен белмим. Айда. Дус ишләрем уйный көлә, мин генә көлмим. 5 минут элек мин сүннәттән кайттым. Дус ишләрем уйный көлә, мин генә көлмим. Дус кызым балага узды, нишләргә белмим. Әйбәт. Дус ишләрем уйный көлә, мин генә көлмим. Өйдә сызык ашып утырам, әни чыгармый. Дус ишләрем уйный көлә, мин генә көлмим. Хоккейга барган идек, төфләрне сизмим. Яхшы. Ая, җырында алмаштырырга була торгандыр. Айда әзрәк авыррак чакыра. Үземә дә ышаныч уянды, тем более. Әйттек. Бер кайчан да онытмагыз. Кая минем шахсан жюри? Нормально? Ярар. Бер кайчан да онытмагыз. Ярар. Бер кайчан да онытмагыз. Исегезгә төшсә дә. Бер кайчан да онытмагыз. Күктән акый бер төрсә ул мороженый түгел. Җырның кәефенә туры килеп чыкты. Яхшы. Бер кайчан да онытмагыз. Мин Рамил Закиров икәнен. Шо, истә калдырыгыз.
Bir kayşanda unutmağız. Kim buruşqa pivo sata. Ayda üçüncüsün. İki yoqdan qışqıralar ming'a. Aha. Uç tüplerini ko'rsatdiyib. Birsi abi, birsi ani tura. Ya David iplushni qaraganda. Ки яктан кычкыралар миңа, Вот, давай бу еще. жыр сиңа бер дә туры килми. Яхшы. Сам. Давай. Я. Да, конечно. Ассистенты. Ике яктан кычкыралар миңа. Шулай була. Булса ике көтүше. Ике яктан кычкыралар миңа. Дура, куда ты прешь? Глаза разуй. Ике яктан кычкыралар миңа. Бірсі құяш, бірсі ай. Яхшы алкышлар бирәбез шаяртучыларга. Уен турында фикерләрне әйтик тә бал бирәбез. Соңыннан рәхимет сирен. Ойын мәзәкләр турында булды. 6 кеше катнашты. 5-си сәхнәдә, бер алып баручы булды. Ай, без монда утырдык күлеп, су эчтек. Мин үземнең балны бүгенге уен өчен рәхмәт әйтеп, һәм менә шушында иң шәп күлдергәне соңгы 3нче раунда. Зиләгә бирәм. Зилә Дәрҗиманова, бер бал, рәхмәт сиңа. Мин утрам уч төпләрен тиреләп чыкты минем тапшырып әйтә. Шики һәркем өчен мин җанатып утырам. Шундый кызыклы. Ой, шундый авыр. Бер кешене дә үкәләтәсе килми бит. Менә шушы уенның башында бик кызыклы тоелды миңа. Шушы импровизация башында Актанышлар. Актаныш Нәмәкәй Данияр, рәхмәт, 2 бал. Барыгызның да юморы шуның хәтле рәхәт. Миңа иң беренчесе ошады сөйләм теле. Шулай бит без шул өлкәдә эшләгәч, шуның хәтле рәхәт. Ватык сынык телләр юк. Рамил Гафуев, пожалуйста. Әлеге импровизация өлешендә мин шулай Актаныш егетенең менә беренче җырга шуның хәтле оста җаваплар бирде, ләкин инде аңа хәзер бал биреп булмый. Актаныш танырак китеп тормый, иншалла кайтам да айнасы достыма бер балны бирәм, ярыймы? Рәхмәт. Biz рәхмәт, Рамил, нәтиҗәләр билгеле, җиңүчене без шайтырып билгеләдек. Сезнең куайнар алкышларыгыз астында әйдәгезле бүләклек 10,000 сум. Китабызның яршаулы Айназ Абдуллин. Әлеге алкышлар шулай ук сиңа. Шуның белән безнең чираттагы чыгарылышыбыз ахырына якынлашты. Бик зур рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Шалт Мөхәммәтҗан, рәхмәт! Туган тумачаны алып түбәтәйем таңгыр салып ял икән чакта көньякта. Ял икән чакта көньякта, мушты да белән көньякка Шалт Мөхәммәтҗан.